Тыңламас авылы кырында Таныш агрофирмасының басуы бу. Монда Класс компаниясе һәм Сингента компаниясе үзләренең семинарлар үткәрәләр. Нигә Класс, Класс моның монда техникалары, комбайны, Сингента компаниясенең монда семинарлары. Бу берничә төрле гибрид кукуруз чәчелгән. Менә шул комбайн белән шушы кукурузны җыйганда шул төрле нинди параметрлар, төрле-төрле параметрлар буенча анализ алып, Менә бүгенге көндә бу Тыңламас фирмасына силос салу бара инде. Монда ике төрле кукуруз, берсе Ротанга дигән кукуруз, берсе инде Талис, әй, Фалькон дигән кукуруз. Менә бу участокта пробный урожайность 600 650 центнер. Инде зерносына исәпләгәндә зерносын санавы буенча 26-130 центнер. Зерноның влажносте менә 35 тән артык түгел. Ә инде яктагы ротанга дигәндә урожайность силосный массасы 800-850 центнер булды контрольный комбайн белән. И влажносте силоста тоже шулай ук 67-68% влажность. Һәм зернога чыгарганда зерносы булды аның 30%-40 центнер бер гектарга инде. Безнең өчен бу бик яхшы сан. Безнең инде кукуруз белән берничә ел, берничә ел бер унлап ел шөгыльләнәбез. Киләчәктә дә шушы Сингента белән, Класс белән инде сотрудничать итеп нәрсә эшләрбез дип. Кукуруз инде ул хуҗалык өчен уже ярты экономика дигәнне аңлата инде. Кукурузың булса экономикаң була хуҗалыкта, кукурузың булмаса экономикаң булмый. Чөнки безнең бөтен яшәеш кояш энергиясеннән болай гына әйткәндә, тик матурлап әйтсәң инде, кояш энергиясен җыеп яхшырак җыючы культура инде кукуруз инде. Кукуруз инде бөтен ул гектарга чыгарганда бернинди культура аның белән ярыша алмый. Бер гектарга үстерү, үстерү җитештерүчәнлеге дип әйтәйек инде, җирнең. Кукуруз белән чагыштырып бер нәрсәне дә. Бүгенге көндә инде үзенә менә үсүе бит инде аның шул кояштан үсә инде. Бүгенге көндә энергия чыганагы булып тора кукуруз. Безнең 70% ашату кукуруздан терлекчелектә. Без инде кукуруз ашаткан чагында аның крахмалы уже җитәрлек. Практически зерновой, арпа, бодай сорыларны әзрәк кулланабыз. Менә Хрущев инде надан кеше булмаган, ул аны аңлаган, күргән, но аның ул вакытта бәлкем техникасы әзер булып бетмәгәндер, я бәлкем сортлары погодага, җирлеккә карата бик туры килеп бетмәгәндер. Но ул аның идеясе инде ул вакытта ук иң дөрес идея булган дип исәплим. Кукурузын әйтәм, кукуруз инде ул ярты экономия. Башта менә силос итеп тә салабыз, аннары азрак менә берәр атнадан соң Алла бирсә, чәкәнен генә җыя торган комбайныбыз бар, шул приспособлениебез бар, шуны чәкәнен җыеп, зерносын туратып, шуны сытып, үзен аерым гына силоска салып куябыз да шуны катнап ашатабыз. Ел саен семенасы сатып алабыз. Моның потому что болар гибридлар. Гибрид булгачтан инде ул киләсе елга аны үзеннән алып суктырып. Һәр елны сатып алырга. Әйе, аның бәясе кыйбат. Инде ул барыбер үзен үзе аклый.